Россия халыкларының мәдәни мирасын саклау елы уңайыннан төрле чаралар үткәрелә. Татарстаныбызда да фестиваль бәйрәмнәр оештырыла. Олы Әтнә авылында Әтнә туй фольклор этник фестивале дә шул нисбәттән уздырылды. Аның төп максаты гореф-гадәтләрне, халык авыз иҗатын, уеннарын, югала барган җыр биюләрен торгызу, саклау һәм халыкка тәкъдим итү. Фестивальнең күңелле мизгелләрен безнең хәбәрчеләребез дә күреп кайтты. Беренче район ачык фольклор этник фестиваленең исеме гади Әтнә туй. Туй дигән сүзгә шатлыгы да, сөенече дә, бәйрәме дә, хисләр яңарышы да һәм шул ук вакытта йолаларны саклап, киләчәк буынга тапшыру да кергән. Беләсезме, быел бәйрәмнәр шул кадәр күп. Хәзер менә республика көненә багышланганнар аеруча күп. Менә Әтнәнең мәдәният идарәсе шундый чакыру ясады. Әтнә туй дигән бәйрәм, фольклор бәйрәме. Бу әле ачык фестиваль беренчесе генә. Беренчедән исем җәлеп итте, икенчедән туган ягым буларак мин бик ашкынып кайттым. Якташларыма зур рәхмәт һәм теләгем бер генә, бүгенге фестиваль гомерлек булсын. Һәм аның дәрәҗәсе елдан-ел артып, республика күләмендә зур дәрәҗәгә ирешсен дигән теләктә калам. Бик зур рәхмәт, хәерле сәгатьтә бу фестивальгә. Быел Россия халыкларының мәдәни мирасын саклау елы буларак билгеләп үтелә. Милли җырларыбызны, биюләребезне, гореф-гадәтләребезне хәтерләрдә яңартып, үсеп килүче яшь буынга җиткерергә дип максат куеп, традицион бәйрәмгә әйләндерергә җыенабыз дип белдерде үз чыгышында Әтнә районы башкарма комитеты җитәкчесе Айрат Каюмов. Бик зур рәхмәт безне чакыруны кабул итеп килгәнегез өчен. Менә шушы фестивальләр аркылы, шушы бәйрәмнәр аркылы без инде үзебезнең үсеп килүче яшь буынга үзебезнең милли тәрбиябезне дә шулай итеп тапшырырга тиеш булабыз инде. Без инде моны шундый традицион бәйрәмгә әйләндерергә планлаштырабыз. Туйда бит инде безнең милли җырлар, милли уеннар уйнала. Һәм менә шушы туй бүгенге көнгә хәтле безнең җырларыбызны, уеннарыбызны саклап килгән бер бәйрәм дип әйтәсем килә. Һәм әлбәттә нишләп әле безнең Әтнәбезнең дә үз туйы булмасын дип, Әтнә туй дип исемләнгән этник фольклор фестиваль үткәргә булдык. Алла бирсә, зурайып китеп инде без инде бу брендыбызны үзебезнең республикабызда танытырбыз дип уйлыйбыз. Әлеге фестивальдә игътибар фольклор җыр биюләренә юнәлтелгән. Бу максат тормышка ашырыла башлаган инде. Милли җанлы яшь буын арасында гореф-гадәтләребезне тиз арада отып алып, җәелдереп җибәрүчеләр бүгенге бәйрәмдә дә бихисап. Яшь поколениягә да ни булып, үрнәк булып торырга инде күрсеннәр дип әзрәк теге матур элекеге этник фольклордан күреп калсыннар дип әйтәбез, ясалган әйбер дип уйлыйм. Инде без менә бу Әтнә туйы дип атадык, чөнки инде менә элекеге әүвәл вакытларда үзебезнең шушы тальяннарыбыз, хромка, гармоннарыбыз аша инде матур бәйрәмнәребезне кыз узату, мәсәлән, туйлар һәм инде мәсәлән армиягә узатулар да булган бит инде, шулай бит менә. Шушы матур гадәтләрне, йолаларны безнең инде үзебезнең татарларыбызның шын миллилеген күрсәтү өчен инде әлбәттә менә без шушы тальяннарыбызны да хәзерге буынга күрсәтергә тырышабыз. Сүз түгел, эш белән исбатлады Әтнәлеләр үз эшләрен. Чабата биюен килгән халыкка шунда ук өйрәтеп җибәрделәр. Бу безнең фестиваль, Әтнә туй исемендәге фестиваль беренче тапкыр үткәрелә. Бу фестиваль фольклор фестивале. Ул нәрсәгә оештырылды? Безнең милләтебезне, гореф-гадәттән килгән уеннарны, җырларны саклап калдырыр өчен. Шуңа күрә без бу фестивальне оештырганда чит районнардан да коллективларны чакырдык. Фестивальгә репертуарында җирле гореф-гадәтләр саклана торган этнографик ансамбльләр чакырылган. Шуны да әйтергә кирәк. Фестивальдә катнашу өчен яшь чикләве юк. Шулай ук коллективларның кайсы милләт вәкиленнән булуы да мөһим түгел. Димәк, киләчәктә катнашучылар саны артуында шик калмый. Менә бүген дә фестивальдә чыгыш ясарга хәтта Мари Эл Республикасыннан ук килгәннәр.
Bayramga bik şatlanıp, bik dilep kildik. Çünkü bunday bayramlar bizim kileşagimiz için, yaşlarımız için, bizim medeniyetimizni jitkiriş şarası bulup tura. Medeniyetimizni saklap kalı, jırmıqlarımızını halkka eriştiriş için bik motor bayram şaraları bulup tura bunday festivaller. Bizning o'zimizda da Orshar ayında bik motorgina Sülgülü Qapqa isimli folklor festivali o'tkazgan edik. Bala şağalar mene görüp turasın mene balalar rahatlanıp qaraylar. Hatta men mene ınıgım bilen kildim. Ulda müqibben kitip şu tamaşanı күзәтә. Яшүсмерләр арасында да менә бу бик тә кирәкле чара дип саныйм. Ул инде тәрбияви чарасы. Без инде үзебездә шул өлкәдә эшләү дәврендә яшьләрне, балаларны гомумән шундый юнәлештә тәрбияләргә тырышабыз. Bu bayramlar bik күңелле. Рәхмәт оештыручыларга, катнашучыларга. Без бик канәгать, бик күңелле. Менә бу фестивальне карау өчен без дә Мари чигеннән килдек, Татарстанның иң чигеннән инде biz 25 километр җирәктән килдек. Рәхмәт, әтнәбез бик зур үсә. Безне бу фестивальгә чакырганнары өчен. Әднә туй фольклор фестивале халык авыз иҗаты җәүһәрләре ярдәмендә гаиләдә һәм җәмгыятьтә туган телебезне, асыл гореф-гадәтләребезне кадерләп сакларга, милли рухыбызны югары күтәрергә мөмкин икәнлеген раслаучы тагын бер фестиваль. Чара катнашучыларга дипломнар һәм истәлекле бүләкләр тапшыру белән тәмамланды. Алия Галиуллина, Тахир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары, Әтнә районы.